Күгәрчен вә Каршыга. Бер көнне Расул саллаллаху алейхи вәссәләм икенде намазыннан соң мәчеттә утырыр иде. Бер күгәрчен очып, Расул саллаллаху алейхи вәссәләмнең алдына кунды. Ул күгәрчен: «Я Расулуллах, артымнан бер каршыга киләдер, мине яшер. 3 көннән мине аулап йөридер, минем җанымны алырга тели. Әгәр син мине яшермәсәң, мин кая качыйм? Әлбәттә аның тырнагына эләгәчәкмен. 3 балам бардыр, ятим калырлар», дип күзеннән яшь агызды. Шул вакыт Расул саллаллаху алейхи вәссәләм: «Кил, җиңемә кер», дип әйтте. Күгәрчен Расул саллаллаху алейхи вәссәләмнең җиңенә керде. Шул заман каршыга килеп җитеп: «Я Расулуллах, минем авымны яшермә. Бир, мин аны 3 көннән бирле ауладым. Югыйсә сиңа тынычлык күрсәтмәм. 6 балам бардыр, аларны ни белән тәрбия кылармын», диде. Расул саллаллаху алейхи вәссәләм: «Мин балаларыңа азык бирим. Бу күгәрченне миңа багышла», диде. Каршыга: «Миңа күгәрчен кирәк, башка нәрсә хаҗәт түгел. Мин бала-чагаларымны кош ите белән тәрбия кыламын», дип әйтте. Расулуллах саллаллаху алейхи вәссәләм әйтте: «Үз тәнемнән кисеп бирим. Күгәрченне миңа багышла», диде. Шуннан соң каршыга бу сүзгә разый булды. Расулуллах саллаллаху алейхи вәссәләмнең буйрыгы белән пычак китерделәр. Пычак белән үзенең тәненә сызды. Пычак кисмәде. Янә икенче җирдән чалды. Янә кисмәде. Сахабалар елашып торулар иде. Ул арада күрделәр: күгәрчен селкенде. Җәбраил булды. Каршыга селкенде. Микаил булды. Моннан соң һәр икесе Расул саллаллаху алейхи вәссәләмнең алдына килеп чүгенделәр һәм: «Я Расулуллах, безләрне мәгъзур тот. Аллаһ Тәгаләнең фәрманы белән синең шәфәгатеңне сынар өчен килдек. Ахирәттә безгә шәфәгатьче бул», дип күккә ачтылар. Казый Гаяз әйткән булган: бер көнне Расул саллаллаху алейхи вәссәләм Өмме Сәләмә радияллаху анха өендә иде. Казый Гаяз әйткән булган: бер көнне Расул саллаллаху алейхи вәссәләм Өмме Сәләмә радияллаху анха өендә иде. Гали карамаллаху вәҗһәһүнең тезенә башын куеп йокыга китте. Кояш байган вакытта уянып күзен ачты. Күрде ки, кояш кергән имеш. Гали карамаллаху вәҗһәһүгә карады да: «Я Гали, син намазыңны укыдыңмы?» дип сорады. Гали карамаллаху вәҗһәһү: «Юк, укымадым. Сезне уятырга әдәпсендем», диде. Шул вакыт Расулуллах саллаллаху алейхи вәссәләм кояшка хитап кылып әйтте: «Я кояш, ту!» Һәм кояш чыкты. Гали карамаллаху вәҗһәһү намаз укыгач, кояш янә байыды. Казый Гаяз шулай ук Шифа китабында яза: бер көнне Расулуллах саллаллаху алейхи вәссәләм янына бер бәдәви килеп: «Я Расулуллах, бер кызым бар иде, вафат булды. Әгәр кызымны тергезсәң, иман китерермен», диде. Шуннан соң Расул саллаллаху алейхи вәссәләм: «Аның кабере кайда?» дип сорады. Кызның атасы һәм анасы белән кабер янына бардылар. Расулуллах саллаллаху алейхи вәссәләм: «Я кыз, Аллаһ Тәгаләнең әмере белән терел, атаң-анаң сине күрсеннәр», дип әйтте. Шул вакыт кабер ачылып кыстырды һәм: «Я Расулуллах, җаным Аллаһ Тәгаләгә иреште. Атам-анам котылырга теләсәләр, иман китерсеннәр, мөселман булсыннар», дип әйтте. Моннан соң атасы да, анасы да мөселман булдылар. Шулай ук Расулуллах саллаллаху алейхи вәссәләм: «Я кыз, атаң-анаң белән берничә көн гомер сөрергә теләрсеңме?» дип сорады.
Kız, Resulullah, үлем ачысын bir mərtəbə татыдым. Жаным рәхәтлеккә иреште дип җавап бирде һәм каберенә кереп ятты. Кабер ябылды һәм әүвәлге хәленә килде.